24 декабрда Башкортостан Республикаһы Конституцияһы көне билдәләнә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы Конституция советы рәисе Хайдар Вәлиев. Һаумыгыз Хайдар Асланович. Хайдар Асланович, Россия Конституцияһы көне 12 декабрда билдәләнә, Башкортостандагы 24 декабрь. Берничә көн аралыгында улар кабул ителгән, әмма кабул итү процедураһы төрлесе. Нисек булган һәм нисен булай килеп сыккан? Гөлсемә, иң алда мин үзебезнең республиканың халкына мөрәҗәгать итеп, менә был төп безнең закондар көнен котлап китердем. Чөнки 12 декабрь безнең Россия Конституция көне һәм 24 Башкортстан Конституцияһы көне әйтмәкче. Но был көндәрдә без искә төшереп, һәр вакытта ихтият тотуга тиешбез. Чөнки был безнең хөкем илдең һәм республиканың төп закондары көне. Аны һәр вакытта ихтият тотуга кирәк. Был беренчедән, икенчедән, дөрес әйтәһегез, 12 декабрь Россия Конституцияһы көне. 12 декабрьдә был Конституцияны референдум нигезендә кабул ителде. Әгәр дә менә олы яшьтәге безнең халык, ир халкы беләләр, халыктар беләләрдер, ул вакытта хайлаганда референдумда бер генә хорау булды. Россия референдумын хуплайгызмы дигән. Ике җавап: әйе, юк. Менә шундай телдә булды. Һәм ул референдумда нидә шундай форматта үтте. Башкортстандагы ул дәврдә закон нигезендә безнең теге халык мәнфәгатен күрсәткән теге депутатлар кабул итә торган. Ул вакытта ул аталды Башкортстан Верховный Совет итеп. Верховный Советның депутатлары катнашлыгында һәм бөтә безнең интеллигенция, алдынгы теге авыл хуҗалыгы җитәкчеләре, эшчеләр, алардан Конституция комиссия оештырылды. Ул комиссия 90 елдан 93 елга хәтлем эшләп, менә шул Конституцияга ниндидер үзгәрешләр индереп, халык белән очрашып, кәңәшләшеп, менә бу Конституция килеп чыкты. Менә буларның икесенең үзгәрешле ике төрле. Шул вакытта әйтергә кирәк, менә был халык, был теге халыктан битендә теге нидәре представительләре булды битендә, булында халык битендә комиссия составында. Шунлыктан без әйтергә тиешбез, был Конституция Башкортстанда халык исеменнән кабул ителде дип. Халыктың теләге һәм уның биргән наказлары буенча кабул ителгән закондар. Әлбәттә, Хайдар Асланович, буна әле Конституция советы республикала 2 ел эшләй. 2 ел тулып килә, гыйнварда тулашлай. Һәм буна ошо 2 ел эчендә нинди тәҗрибә тупланды? Асын барлыкта 2 ел Конституция советының эше 2 көнләккә үтеп китте. Шул вакытта әйтеп киткән килә, без үзебезнең тәүге адамдарды был яңа оешманың эшендә халык белән аралашып, халыкка аңлату эш алып бардык. Безнең төп эшебез нименән мәҗбүри? Ниндәй эштә белән без булышырга тиешбез? Халыкка безнең яктан ниндәй файда булырга тиеш һәм республика өчен. Менә шул эшләр алып бардык. Һәм безнең битендә закон дигәндә бар Конституция советы дигән закон бар республиканың. Менә шул закон нигезендә безнең үзебезнең ниндәйдер теге нидәребез бар, теге полномочияларыбыз бар битендә. Менә шул нигездә безгә теге республика парламенты ягыннан мөрәҗәгатьләр булды. Кайбер закондар Конституция, Башкортстан Конституцияһына тап киләме, юкмы? Шул вакытта халыктар безгә каршы ниндәйдер Конституция ягыннан аларның хокукларын бозылган мәсьәләләр буенча осраш ниндәйдер нидер булды, теге мөрәҗәгатьләр булды. Ул мәсьәләне карап битендә. Шул вакытта без үзебезнең төп эшләрнең бере итеп, безнең халыкка менә безнең бу Конституцияның ниндәйдер теге статьяларын халык белһен дип, аларның теге хокукларын, аларның теге икенче нидерен шуп халык белһен дип, без менә бу яктан эш алып барабыз инде. Бу бигрәк тә безнең менә яшьләр белән алып барабыз, чөнки яшь вакыттан әгәр дә без балаларды мәктәп теге дәврендәге балалар белән без эш алып барһак, алар менә безнең төп законны белһәләр, хокукларын белһәләр, минем уемча алар киләчәктә яхшы теге белергә тиеш булалар бит инде. Менә бу тәңгәлне без ныклы эш алып барабыз. Һәм менә артаңга безнең сөйләшкәндә әйтеп китермен, бу тәңгәлдә безнең алдагы планнарыбыз да бар.
Мәсәлән, нинди планнар? Менә бұл тәңгәлдә без хәзерге вакытта бергәләп менә безнең Башкортстан корылтайы белән берлектә парламент белән эш алып барабыз, яңа закон кабул итәргә. Бұл закон нигезендә без теге русча әйтмәкче закон о правовой информировании, правовом просвещении дип атала. Менә бұл закон нигезендә без үзебезнең менә Конституция советы гына түгел, шул вакытта теге җитәкчеләр, оешмалар, халыктан теге хокукый яктан белемен күтәрергә тиешле. Белем арттырды. Чөнки менә нименә мин сыгып әйтәм. Без бит менә мәктәптә менә яңарак теге безнең Башкортстан юристлар ассоциациясының йылышы булып үтте. Декабрь башында. Елда үтеп тора бит инде. Шунда безнең Мәскәүдән кунаклар булган. Шуларның береһе Блажеев Виктор Владимирович дигән теге Кутафина исемендәге университетның ректоры, бу юридический яктан иң көчле уку йортларының береһе, шуның ректоры килде. Без шуның кәңәшәшеп торганда ул үзенең сыгышында әйтте. Без урта мәктәптә беткән балаларга төрле не бирәбез, белем бирәбез. Тик менә бу хокукый белем бирмәйбез. Ул дөресен әйтә. Чөнки безнең менә орта мәктәптә беткән балалар хокукый яктан әзер түгелдер менә килгәндә. Менә мин яңарак осрашып һөйләшеп тордым. Правовой институт права бит. Шуның нидер мен укытучылар һөйләшеп торам, алар әйтәләр. Аларга бит укырга килеп, нигә право хокук не буенча нигә белем алырга. Дөресен әйткәндә күп нәмәне аңламайлар диләр. Ямгыять өйрәнү предметы бар да хәндә мәктәптә. Менә чөнки бу яктан без аларны әзерләмәйбез вакытта. Шунлыктан менә бу ректор әйтә, менә бу Балажеев теге Кутафин университетының ректоры, безнең бит мәктәпләрдә общество видения дигән предмет бар. Унда менә бу конституцияны өйрәнү, правоны өйрәнү чуть-чуть кенә әдгенә өлеш ала. Менә хәзер теге безнең Россия президентының ярдәмчесе Мединскийдән җитәкчелегендә яңа общество видения предметы хәзер әзерләнә. Шунда право мәсьәләһе буенча күп кенә өлеш индерелә. Әгәр дә менә киләсәктә шул әгәр дә менә мәктәптәге индерелһә, безнең теләк тормышка аша инде. Гомумән нисек уйлыйсыз, бу шу хокукый белемдә бире ул мәктәптең бурысымы, әллә ата-әсәләргә лә барыбер йөкләмә һалдырырга тиешме? Әлбәттә, иң алда минем уемса гаиләнән тора, атайдан, әсәйдән тора. Уларның балалар белән аралашуы, аларды ниндидер менә бу яктан аңлату эше алып баруы, аларның әйтеп китәргә, аларның үзләренең менә теге хокуктар нидерде, законнарда үтәү, алар нисек ул законгалар, аларның бәйләнеше, нисек алар үзләре өлге булса шулай бит. Алар үзләре өлге булып, бұл эште теге пример булып күрәтергә тиештер. Шул вакытта балалар ата-әсәләрен күреп, шул нәгә ынтылалар бит инде. Ягъни бу ата-әсәләрнең дә һәм мәктәптең дә бурысы дип әйтергә мөмкин. Төп бурыстары дип уйлыйм. Хәйдәр Асланович, заман үзгәрә, бик елдан үзгәрә. Дәүләт йылышы Корылтай рәисе Константин Толкачев хәзер яһалма интеллектты ошо парламенттың эшендә куллану мөмкинлеген карарга кушты. Нисек уйлыйсыз, Конституцион советта бу мөмкинме? Ул менә безнең парламент җитәкчесе ягыннан ул теге үз вакытындагы теге мәсьәләләр инде күтәрелә. Чөнки күп кенә эшләр теге бер төрле эшләрдә яңа вакыттагы технология аркасында эшләргә була, яһәтләргә була, тирләргә була. Конституция советының эшендә минем уемса бу мәсьәләне карау иртәрәктер дим. Чөнки республиканың халкы үзенең ниндидер мәсьәләләре буенча безгә мөрәҗәгать иткәндә, алар мөрәҗәгать төрлесе. Алар бер генә калыпка халып булмай. Шунлыктан да безнең бу якта минем уемса безгә әле иртәрәк. Киләсәк күрәтер. Шулай, наверное, ниндидер вакытта бу эшкә без ныклап эшләй башласак, халыктың мәсьәләләре бер төзәк була башласа, ул вакытта бит ул киләсәктә интеллектны кулланырга дип уйлыйм. Шул яһалма интеллект темаһын дәвам итеп, хәзер гомумән заманыбызда яңа төшенчәләр арта бара. Яһалма интеллект, child free дигән күренеш, шуның буенча закон дәүләт думаһы кабул итте һәм башка күренешләр. Бuna безнең конституция, илдең төп законы, республиканың төп законы шундый үзгәрешләргә ул яраклашканмы? Уга таянып закондар кабул итү мөмкинлеге турында. Менә бында мин әйтеп киткән гелә, әгәр дә иттәһәгез 20-нче елдагы бөтә халык хайлык иткән сакта, тавыш биргән сакта, менә бу конституцияны үзгәртү мәсьәләсе буенча. Шунда бит инде безнең президент ягынан да тәкъдимләр булды. Без хәзер мен иштәбез, күрәбез,
дөньяла бигрәк тә ул менә безнең Европа өлешендә безнең теге Ер шарының Соединенные Штат ягында бит инде хәзер төрле күренекләр килә башланы. Без күрәбез, ир белән ир семья төзергә мөмкинлеккә килеп чыкты бит инде. Шуны бүген пропаганда ителәр бит инде. Шул вакытта дүрт аяклап, дүрт кул белән аяк белән биргән кешеләр килеп чыктылар бит инде безнең бу җәмгыятьтә. Менә шул яктан караватсаң, яңа менә конституцияны кабул иткән вакытта төп өлешләрнең бере менә шул каршы безнең Россия президенты ягына тәкъдимнәр белән әйтелде бит инде. Гаилә, ир һәм хатын. Алар аркасында безнең семья барлыкка килергә тиеш. Шул вакытта менә балалар киләчәктә моңа карап үсәргә тиештер. Чөнки күп кенә менә теге пропаганда килә сит илдән. Безнең халыкка, безнең яшьләргә күбрәк аны кабул итәләр бит инде. Менә шунлыктан килмәсен өчен безнең төп законнарның берсендә менә шу өлешне индерелеп китте дип әйтергә уйлыйм. Тап шул турында безнең балаларыбыз, үсмерләребез белергә тиеш. Әлбәттә. Хәйдәр Исланович, һез беренче тапкыр әйттегез, безгә халык мөрәҗәгать итә, уларның сорауларына җавап бирәбез дигән. Нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәләр һезгә? Гомумән ничек мөрәҗәгать итәргә мөмкин Конституция советына? Безнең Конституция советының төп бурычларының бере ул Башкортстан Конституциясының теге статьяларын теге үзгәрткән закондар кабул ителергә тиеш түгел республика. Без аларда хакларга тиешбез. Бу беренчедән. Икенчедән, менә безнең халык ягынан алардан конституция ягынан ниндидер аларның хукукларын бозган вакытта алар безгә мөрәҗәгать итәргә тиештер. Һәм без шул нигездә эш алып барырга тиешбез. Безнең тәүге елда эшләгән чакта, менә 23нче елның башында, март айларында, апрель айларында безгә күп кенә хаттар килде, мөрәҗәгатьләр килде. Һәр вакытта бит халык нимә көтә? Ниндидер урында үзләренең мәсьәләләре хәл ителмәй икән, алар яңа килеп чыккан оешмага мөрәҗәгать итәргә тырышалар бит инде. Аны аларның үзләренең мөртәләге шунда килеп чыккандыр. Кеше бит инде ничек тә бу үзенең мәсьәләне хәл итәргә тырыша бит инде. Но шул вакытта кайбер кешеләр бар бит инде. Алар да әйтәгән мөртә, моны яңа оешма, алар һәдән мәсьәләгә дә хәл итәсәктер, аларга каршы бурыч мөрәҗәгать итәйек дип. Шунда килгән вакытта нигә бик ни булды, аларның мөрәҗәгать иткән хаттары безнең полномочиягә туры килмәй. Шунлыктан без аларга җавап биреп әйттек, менә һезнең мәсьәләләрегезне менә шундай оешмалар хәл итәргә тиеш дип, без аларда хаттарын шуларга переадресовать иттек. Кабул итмәһәгез дә юнәлеш бирдегез инде. Әлбәттә, без халыктан теге менә бу төпле мәсьәләләрне, аларда барсага мәсьәләләргә төбенә инеп, алар белән менә кайберләрен без үзебезгә сакырабыз, кәңәшләшәбез, ултырып аларга үзебездә юнәлеш бирәбез. Менә шул мәсьәләгә барһагыз, менә шунда барһагыз, ул дөресрәк булыр. Безгә әгәр дә кирәк икән, кире килергә безгә ярдәм итәргә дигән хүзәр белән ататып калабыз инде. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Һеҙҙе лә ихлас күңелдән Конституция көнө менән ҡотлайбыҙ. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республикаһы Конституция Советы рәйесе Хәйдәр Вәлиев менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Конституция көнө менән.